Исәнмесіз, сіз татарлар тапшыруын қарыйсыз. Біз түрлі ил төбәкілерді ғымыр етуші милеттешілері бізнің ешейшін йоқтыртабыз. Бүгін бізнің программада. Шәхіслер сәхифесіндә композитор Әнвер Шарафиев. Санкт-Петербург шәхәренің татар милли мәдәни мөхтәриәте үшенлігі білін таныштырырбыз. Уфада Әнғәм Атнабаевны искә алдылар. Жырлы ғәлі Түбән Кама шәһәренең жидеген шишмә әдәби музыкаль берләшмәсендә кунакта. Аның картиналарыннан татар тарихын өйрәнергә, татар фажигасын тоярга була. Ләйсән Вафина Фиринат Халиков күргәзмәсенә чакыра. Иң беренче татар дөньясында булачак берничә вакыйга хакында. Быел апрель айында Минск шәһәрендә Татарстан Республикасы мәдәнияте көннәре узачак. Беларусь Республикасы территориясендә мәдәни чаралар һәм халык һөнәрчелеге ярминкәләре дә каралган. Ә инде 2019 елда Казанда Беларусь Республикасы көннәрен үткәрү күздә тотыла. Тукай премиясенә быйылгы кандидатлар исемлеге билгеле булды. Быйыл Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт премиясенә 3 язучы, 3 рәссам, 1 театр коллективы, 1 акционерлык җәмгыяте һәм танылган коллекционер Абдулла Хаҗи Дубин дәгъва итә. Татарстан президенты карамагындагы Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт премиялары буенча комиссиясе утырышында премияга 9 кандидатураны күрсәтү турында карар кабул ителде. Кеше ғымыры бір мезгіл. Шул мезгіліні шын мәғнәсінде көркем итеп узышылар. Үрнәк болырдай шәхісләр бар арабызда. 82 яшлік Әнвер Шарафиев музыкаға мәхәбәтін ғымыры бойы көңілінде ерте. Бу сихри нотлар дөньясынан башқа ул тұрмышын күз алдына да китер алмай. Үзін білгеннән бирле музыкаға ғашық. Менің абай, Варис абай. Гармонда уйнарга өйрәнде. Үзе сатып алды да, ул вакытта гармон алу бик проблемная берде. Сандыгына бик ләпитә башлады. Ә мин инде шул хәтле уйнарга телим. Сырым калдырмый. Син әле бәләкәй, атырсың, бирмим. Инде минем уйнарга теләге күрәсең шул хәтле кичле булган. Рөхсәтсез аның битләп кеткен сындықтан гармонын ашып алып, өзім анда ішіктір. Ол болмағанда ойнайдырын да келіп битләп қоядыр ем. Музыкал білім алуға юллары жеңілдерден болмай Әнвер ағаның. Азнақай районы Урсай ауылында олар ғойләді жиді бола өсе. Әтелері фронтта халек болған. Кішкіне Әнвер 3-ші сыныфтан ұқ күту күтә башлай. Күндізгі мәктәпіне ташлап, кішкі мәктәпке жәрі башладым. Оқысым келейді бек, оқыны ташларға тіләмем. Бұйта мәпкенік ең, ішлерге керек. Зорлар білен, 18-19 яшіліклер білен, ошыл 8-9 яшілік мен малай, кішкі мәктәпке жәрі едірім. Шәрі дүрсе сағат кіне яқларға тұр келедір е. Яшысмір дұслары білен іш ізіліп, Свердлау яқларына қадар барып жетелер. Балар йыртына ләге. Қазанның балар йыртына затылып, 7-ші сыныфны шунда тамамлай. 7 классын атылшыға бітірілмесем, мина жол жабық, қайыршылық кіте, ауырлық кіте. Бек қатылық қызымы бұрынан қон кеткенше. Боян, мандалина һәм скрипкада үзліктен ойнарға үйренген кіші ол. Мектепні бишлігігіне тамлыған егітіні Олабуғаның культура оғарту училищесіне заталар. Оннан композитор Әнвер Бакиров сәләтле егетке Казан музыка училищесына оқырға кергә тәкъдим итә. Шушы оқу елларында беренче әсәрләре туа. Лирик җырлар, вокаль дуэтлар, фортепиано һәм скрипка өчен пьесалар, беренче китабы дөнья күрә. Училищені тәмамлагач, Азнакай районындагы музыка мәктәбенә директор итеп чакыралар, фатир тәкъдим итәләр. Әмма ул консерваторияны сайлый. Итәкче булып ташладым күп кенә еллар төрле мәдениет йортларында директор болдым, мәдениет йортының 4 жыл консерваторияда оқығанда әлі. Мен 9 яштан алып, гел ішлеп оқыдым параллельно.
Әйінді қызметлерін сынап кетсең, қойдан вақыт тапқан деп сықланасығына қола. Музыка училищелары һәм балалар музыка мәктәпләре өчен виолончель, скрипка, баян, фортепиано буенча милли репертуар булдыру өстендә эшли. Балалар өчен җырлар яза. Бөтен Россия музыка уку йортларында аның китаплары буенча белем алалар. Квартет, виолончель өчен пьесалар яза. Симфоник оркестр, хор өчен, камера уен кораллары өчен язылган әсәрләр авторы. 200-дән артык җыр һәм романска көй язган. 12 авторлык җыентыгы дөнья күрә. Күп еллар Қазан педагогика училищесында білім бере. Шулай оқ башқаланың 24-ші номерлы музыка мәктәбіне негіз салушыда. Әнвәр аға лирик композитор. Оның мұңлы кейлері йымшақ қына тәсір ете. Шул оқ вақытта көңілерінің ең нішке қыларын тебіреті. Хотыны Румия ханым білен қауышқанға да тезден 60 ел тулашақ. Яш вақытта мен фабрикада ішлі башладым енді. Жырларға бек хауіс едім. Бек матур таушым бар еді матурғына. Ол бізге келді жетекші болып. Баян есімді ол вақытта жетекші деп. Ол 58-57 еллар. Бір елден қауыштық. Аның біле бек бәхітлі. Ол екінші бір кіші шырағын болса, мен бұлай бәқітлі болмасыйым. Ол менің шын мәғнәсінде алтын бағаным. Әнвер Шарафиев бик көп жырлар авторы. Оны татар эстрадысының хәлі бір шай. Музыка бит ол кішінің ішкі халеті, кішінің ішкі дүниесі. Ол океан, деңгіз, кіші көңілінде нендеген ақиыстылар жоқ. Олардың әр бірсіне өзіне көре текіс сөз керек, шылай бейді. Өзіне көре керек музыка тәңгәл кенә сырған. Шул вақытта шын сәнғәт. Мен өзінің бәқітлі кісі деп санайым бұл яқтан. Шынки мен ғөмірім ойына жаратқан хынарым болды. Музыка язды, композитор болдым. Лейсін Вайфина, Татарлар, Қазан. Халқыбыз қойдағына ешесе де, өз тұрмышы, көркем ешейші білен көплерге өрнек. Мені Санкт-Петербург шәхәрінде ғұмыр етуші милеттешілері бізде шундайлардан. Береде енді 20 елдан артық татар милли мәдәни мұқтәриеті үшіліп келем. Шид жерде татарларыны таныту үшін құйған қызметлері әйті бітіргісі зұр. Санкт-Петербург шәхәрі бойынша саяхаты бізіне девам етебіз. Санкт-Петербург шәхәрінде татар тарихы оңа негіз солынған күннәнің башлана. Буынар алмашына, әмәттіл мәдәният дейін соқлана. Бүгін береде 600 мінге яқын татар ғымыр етедіп есеплене. Оларыны Ленинград үлкесінде һәм Санкт-Петербург шәхәрінің милли мәдәни мұқтәриеті бірләштіре. Бүтін дүнияға сибіліп кешеуші милеттешлеріміздің ешейші татарлар тапшыруының иқтибар өзегінде. Хәзір біз Санкт-Петербург шәхәрінің милетлер йыртында бізні береді милли мәдәни мұқтариетінің вәкілләрі білен ұшырашу кіті. Санкт-Петербург шәхәрінің татар милли мәдәни мұқтариеті еліміздегі татар автономиялары орасында біріншілерден болып ұйышқан. Оның үшін негізі біз нық іді, шынки татарлар іліктен үк бік актив болды де милеттешлеріміз. Татарская национально-культурная автономия Санкт-Петербурга занимает видное место среди других национальностей, которые проживают в нашем городе. Значит, вклад татарской национально-культурной автономии очень велик. Это от тех мероприятий, которые они участвуют в целом, которые проводятся в рамках мероприятий города Санкт-Петербурга. Всегда готовность работать с правительством города, участие в мероприятиях, которые поддерживают национальное согласие и единство. Да? Я как председатель комитета очень благодарен. Татар милли мәдәни мөхтәрияте эшчәнлеге төрлүдән төрле бәйрәмнәр, шаралар үткәрә, дөресрәге тел, дин тарихыбызны саклап калу һәм киләчәк буынга җиткерү өчен бар көчен куя. Күп шаралар үтте. Каюм Насири, Тадор Шуловский, Габдулла Тукай, Гүлдәмінә бірге жиналып, олар бізге бік ярдам етер. Милеттешлеріміз өз мақсатларына еріше, олмашқа актив татар яшьләре дә үсіп киле. Развиваем какие-то проекты. Последний проект наш был тотальная читка. Мы ориентируемся на людей от 20 лет. Мы заставляем их, предлагаем им читать интересные татарские книги. Также есть проект «Жан Дизайн», направлен на
модернизацию татарской орнамента. Татар тілі дәрісләрі, татар бию дәрісләрі, татар жер дәрісләрі олып барыла. Шулай ук біздің сілем клубы ашылып кетті. Планда татар тарихы клубы ашырға тілейбіз. Татар милли мәдәни мөхтәрияте Санкт-Петербург шәһәрендә һәм Ленинград өлкәсендә Татарстан Республикасының даими вәкиллеге, татар иҗтимагый оешмалары белән тыгыз элемтәдә, һәр даим кулга кул тотынып эшлиләр. Моның нәтиҗәсе бар. Татарстан Республикасы белән дә элемтәләр ныклы. Санкт-Петербург шәһәренә килгән кунаклар өчен иң элек музей буйлап экскурсия оештырдылар. Шагыйрь Россия империясының дәүләт эшлеклесе якташыбыз Гаврил Романович Державин музей йортыда беркемне битараф калдырмады. Ишектән килеп керүгә безне Татарстан Республикасының бүләге, Санкт-Петербург шәһәре татар милли мәдәни мөхтәрияте ярдәме белән Гаврил Романович Державинга куелган һәйкәл каршы алды. Әлеге музей татар милли мөхтәрияте өчен бик якын. Бүген мөхтәрият вәкилләре үз йортлары булу хыялы белән янып яши. Татар баласы, монда ул бездә штурмында ие бар. Ул кешеләрәк була. Ул смелее, ул уверенне үзендә була. Ул бәя штурмында ул вакытта килергә, может, җыларга анда. Шунысы сөендерә. Бу мәсьәлә инде шишелеш юлында. Киләчәктә татар милли мәдәни үзәктә очрашырга язсын. Роза Диатуллина, Татарлар, Санкт-Петербург шәһәре. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программа безнең икенче өлешендә. Уфада Әнгәм Атнабаевны искә алдылар. Җырлы Гәлә Түбән Кама шәһәренең җидегән шишмә әдәби музыкаль берләшмәсендә кунакта. Аның картиналарыннан татар тарихын өйрәнергә, татар фаҗигасын тоярга була. Ләйсән Вафина Фиринат Халиков күргәзмәсенә чакыра. Аның бөеклеге халыкчанлыкта. Ул халык уйларын, халык кичерешләрен, халык агъзарларын гади генә сүзләр белән әйтеп бирү сәләтенә ия шагыйр. Үзенең шигырьләрен дә бик оста укый иде. Сүзебез татарның талантлы улы, Башкортстанның халык шагыйры Әнгәм Атнабаев турында. Кайгы хәсрәтем булмасын дигән, алтынсы үзеннән әйс. Әнгәм Атнабаевка багышланган байтак чаралар аның туган ягы Тәтешле районында башланган иде. Хәзер менә хәтер кичәләре Уфага күчте. Халык шагыйрының якташлары бирегә дә зур бер төркем булып килгән. Без аны бер вакытта да онытмыйбыз. Һәр вакытта аны балалар белән төрле чаралар оештырып, олылар белән бигрәк тә туган көне, юбилей вакытларында. Халык шагыйрының юбилей алдыннан гына аның хакында безнең Атнабай исемле җыелтык дөнья күрде. Игътибар төрлечә булды, әлбәттә. Анда башкорт шагыйры Әнгәм Атнабаев башкортча язарга тиеш дигән сүзләр дә булды. Әмма Атнабаев үз әйтмешли, ә мәхәббәт дәвам итә ярамыйга карамый. Шигырьләр языла торды, пьесалар языла торды, һәрберсе матбуатта урын алып, анализланып, укучыга тәкъдим ителә торды. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия театры кунакларны зурлап каршылый. Әнгәм Атнабаевның хәтер кичәсенә байтак кына стендлар да әзерләнгән. Анда халык шагыйренең тормышына һәм иҗатына багышланган байтак кына сүрәтләр, китаплар һәм истәлекләр урын алган. Шулай ук Әнгәм Атнабаевның нәсел агышы шәҗәрәсе дә бирдә урын алган. Аны халык шагыйренең бер туган энесе Мәгдән ага төзегән. Шәҗәрә ясау ир кешегә бик тә фарыз, чөнки бу нәселне дәвам итү була. Чөнки электән ата бабалар да әйтеп калдырган, җиде буынга да нивирәк булмаган, якын булмаган ир балалар кызларын алырга тиешләр. Хөрмәтле кунаклар арасында Әнгәм Атнабаевның улы Салават та бар. Әтибезне онытмыйлар. Халык әлдә үзе исән вакытында кебек шулай каршы ала, бөтен юбилейларында, бөтен спектакльләрендә йөриләр. Шуңа менә үтеп китәсем килә Тәтешле районына зур-зур рәхмәт. Хәтер һәм кадер кичәсендә бай мәдәни программа әзерләнгән. Гафури академ театры, Уфа Нур татар театры артистлары Атнабай пьесалары буенча куелган спектакльләрдән үзекләр күрсәтә, аның шигырьләрен укый. Әлбәттә инде халык шагыйры әсәрләренә язылган җырлар да яңгырый. Тәнәфис вакытында Фаида Атнабай исемендәге шигъри бәйгедә җиңүчеләрне котлаулар оештырыла. Төрле районнардан килгән әдәби иҗатны сөючеләр,
Отнабай белән бихисап иҗат командировкаларында булган аксакал шагыйрьләр истәлекләре белән уртаклаша. Халыкка ошо уйларның шагыйрьләре ул халыкчан иде бит. Ихлас ихласлык һәм халыкчанлык аның иҗатының бер төше булды. Күп каләмдәшләре Аңгам Атнабаев турында шигырьләрдә иҗат иткән. Марат ага да бер шигырын искә ала. Яшәү белән үлем арасы, арасында әҗәл арбасы, сине аннан алып калырга юк микәнни берәр чарасы. Әйе, бүген каләмдәшләре фәкать сагынып кына искә ала Атнабайны. Тормышның кая барган чагын, кимәнең кая барган чагын белмәгәндә, андый кешеләр бик кирәк иде. Хәтер кичәсенең икенче өлешендә дә янә спектакльләрдән өзекләр күрсәтелә, шигырьләр сөйләнә, җырлар башкарыла. Әңгәм Атнабаев исемендәге чираттагы премияга якташлары күренекле җырчы Хәния Фәрхи лаек булды. Әлеге игланны да тамашачылар алкышлап каршы ала. Фәнис Фәтхи, Татарлар, Уфа. Яңа гасыр телерадио компаниясының халкыбыз яратып караучы Җырлыгали тапшыруы Түбән Кама шәһәрендә 35 еллык тарихы булган җидегән шишмә әдәби музыкаль берләшмәсендә кунакта булып кайтты. Очрашу мизгелләре безнең программада. Аның беренче кичәсе безнең классик аксакалыбыз 1981 елда аксакалыбыз Сибгат Хакимгә багышланды. Менә шулай итеп, ул инде яшьләрне таныштыру, аларны кичке уенга тарту, бер-берсе белән танышсыннар, танышсыннар, менә аның максаты шул булды. 80-нче елларда төзелеш эшләре кайнап торган Түбән Камада бер төркем татар зыялылары җидегән чишмә әдәби музыкаль берләшмә оештырып җибәрә. Беренче кичләре белән үк дан казана ул. Сибгат Хәким, Сара Садыкова, Бакый Урманчы, Наҗар Нәҗми кебек әдәбият һәм сәнгать җәүһәрләре кунак була аның сәхнәсендә. Монда күп еллар буе берләшмәдә тамашачыларны кызыклы шәхесләр, сәхнә йолдызлары белән очраштыру өчен җаваплы булган Азат Зияддиновның исемен атау да урынлы булыр. Ул диге бади җырлау бию генә түгел, аның максаты да шул яшьләрне бер-берсенә таныштыру, кавыштыру һәм үзебезнең милләткә хезмәт итү булды. Кашандыр бу кишәләр безнең кич куйнар булып башланып киткән иде менә. Шул вакытта яшьләр бик күп йөриләр иде. Аннан соң җидегән чишмә булгач, зур яшьтәгеләр күбрәк йөри башладылар, нишләптер яшьләр читләштерләр, бәлки без бәлки генә нәрсәләр эшләп җиткермәгәнбездер. Дөрес, заманалар үзгәрә, таләпләр дә башка. Монда күренекле кешеләр килгәннәр бит инде. Аларны күрәбез. Бер бәйрәм бит ул өчен. Бер өчен. Шунда да генә бер бәйрәм. Ләкин менә улы зур дахи кешеләргә багышлап үткәрелгән кичәләр сирәгә иде. Шәһәр күләмендә үзебезнең республика күләмендә булган шәхесләргә кичәләр үткәрү безнең туктап тормаган иде. Менә Бүтән илгә, Россиягә, башка дөнья ягыга таралган шәхесләр белән очрашулар шунда килмәгән иде. Минемчә, андый эшне тагын башлап җибәрү өчен бердән бер теләк кирәк һәм олы бер предприятиенең бушка алынуы кирәк. Урыс халкында менә телевидениедә «От всей души» дигән тапшыру булды. Бүтән чын күңелдән дигән сүз була инде. Менә бу да шуңа ошап тора безнең халыкны кешене чакырып, аның белән сөйләшү, аның эшен ачу, халыкка җиткерү. Bu künne tomoshachi shin kongilden Halkımızın büyük şahısları, icatçılarının tanıştığı barışın 35 yıllık tarihi olan Jiyegen Şişme Edebi Birleşmesi Bugün sizin bilen işe aşıla 18 yıl yaratıp barışından Jiyegen Şişme Edebi Иңелек Җырлыгали тапшыруының барлыкка килүе хакында аның авторы һәм мөхәррире Нәҗип Бәдретдинов сүз алды. Ул бик кызыккана булды. 2000-нче елның язында телевизор карап ятканда бер игълан ишеттем. Шәймиев сөйли. Менә бит менә Татарстанда яңа канал ачабыз ди. 24 сәгать буена татарча сөйли торган татар каналы була ди. Үземнең күңелемдә йөргән хыял да бар иде. Музыкаль берәр уен татар телендә, татар җырларына нигезләнеп башлап җибәреп булмас икән дип. Шул ниятем белән мин телевидение җитәкчелегенә мөрәҗәгать иттем. Сценарийсын әзерләп алып килдем һәм инде ул бер 3-4 айда инде сәхнәгә эфирга да чыкты. Аны барышына килгәндә мин Айдар Федорахманов 12 ел эшләде бездә. Безнең тапшыруда. Җырлы гале тапшыруының кунаклары күп булды Түбән Камада. Бер зал тулы.
Тамашашылар уйында қатнашып, бәлкі нәк мінә 35 жыл үлік болған хисләріне тотып, ешліклерін іске алып, жырлашып отырдылар. Рызаның мұнда жырлығалының 10 жылдығын да матур еттіріп, ештіріп, мінә шуланың басында жиіп, тұплап, қолыққа көрсетесі келе. Оның картиналарынан тотар тарихын үйренерге, тотар фажиғасын тұярға була. Сөз көрінікілі рәссам Ферінат Халиков турында. Ул портретлар, пейзажлар ұстасы да. Бұл күннерде Хазине Милли Сәнғәт галереясында оның юбилей көргезмесі ашылды. Оқиға орыннан хабаршыбыз Лесен Вафина. Сүйімбекені ясамаған рассам, рассам түгілділер. Ферінат Халиковның сүйімбекесі ойрылып тұра. Мұңлы қорашын бір кімнікі білінді бұтап болмай. 9-шы ғасырдан алып бүгінгі күнге қадар. Татарның тарихы Ферінат Халиковның картиналарында шағылған. Собыр, шілікілі, матур, матур біздің халық бойда. Татарларыны үйратам мен. Ғұрырлалам, оларға тілім бік әйбәт ешу. Өзәрінің жеріні жоғалтмасынлар, мұнда келіп тұрысынлар, тарихны білірге керек, яратырға. И балаларыны да үйретсінлер, тоташы сөйлешірге үйретсінлер. Бік керек әлі ол бізге. Ферінат Халиков 1957 жылының 28 августында Донецк шәһәрендә туған. Орта мәктәбіне Киров өлкәсінің Лазаревка ауылында тамамлай. Мариэл Республикасында ауыл хужалығы техникумында агроном білгішілігін ала. Бұяулар дүниясына мәхәббәт, хәвескер рәссам болған әтисіннән көшкен. Ферінат Халиков Мәскәудәге Надежда Крупска есіміндәге сәнғәт университетында 2 жыл білім ала. Оннан Киров шәһәрендәге сәнғәт училищесендә оқый. Харис Якупов җитәкчелегендәге иң югары квалификацияле рәссамнар хәзерләү мәктәбен аспирантураны тәмамлый. Оннан соң мәктәптә рәсем дәресләре укыта. Ферринатның күргәзмәсен беренче тапкыр моннан 25-30 еллар элек күрдем. Ул вакытта бөтенләй анда татарчалыкның, миллилекнең әсәре дә юк иде. Чөнки ул менә шушы Утмуртиядә, Ижевск шәһәрендә белем алган, шунда яшәгән һәм рус сәнгатенең бик көчле йогынтысын тойган. Аның осталары да урыслар иде. Ләкин менә ул Казанга килгәч, монда бөтенләй икенче төрле атмосфера булганлыгын тоеп, борылып киттек исәк. Чиктер нотарының бұрынғы тарихына кіріп кетті. Аның башта Қазанның сүретлерін, Қазанның ұрамларын жазды ол, ғадәттегі күнігілген бойынша. Арынлары әкіріліп, аның тарихына кіріп кетті. Тарихының да ең фажиғалы шырына, Қазанның алыну шыры, алынуға әзірлік, андағы бәрілішлер, һәм Қазанның біті шыры. Мұның үшін әлбәтті бік зор тұрышылық керейді, бік көп білім. Ферінат Халиков Қазанға келгеш, оның бізді ғажапләндірген, бізді Қазан рәссамларын ғажапләндірді, оның масштабный зур ішләрі білен, хәм шушы тарихқа кіріп кетуі білен. Оның картиналары бойынша бәлкі әлді шәхәрінің түзерге де бұл атырғандыр. Рәссам өзі ісі біргінә күнімді рәссім ясамай өтмейді. Рәссімні түшіргенде шундай яратам мен түшірерге яши алмайм. Күн сайын бір күн рәсімге түшірмесем, бұшырланып жүрейм мен, бұшырланып. Ну, картиналар бек яхшы, мотор картиналар. Мен бек яратам жүрпес. Вот. Жоғардан іштім сізді Қазанда. Узда шундай выставка, шундай яхшы художник. Вот. Әлі қазір аз шундай яхшы художниклар енді. Вот,
специально Москвадан килдем, сызга кунакка, и вот специально килдем бакмашыл галереяны. Йоқты, жетті, матур тісілер. Фернат Халиковның картинларына қорағаш, бол ашақ дүниясына шумасын. Міне мұндай оғаш басмалар Татарстанның хәр районында, хәр ауылында барсыман. Тоныш суқмақлар, тоныш оғашлар, тоныш мұңнар. Әлігі сәнғат әсерлерін шын мәғінәсінде көңілің білен тұяр үшін, оларыны өз көзлерің білен келіп қарау керек. Фернат Халиковның көргәзмәсі Хазина Милли Сәнғат Галереясында бір ойда омында жылейшек. Лейсен Вайфына, Татарлар, Қозан. Бүгінгі сізнің білен сау болашабыз. Хүрмәтлі тамашашыларыбыз, хәзір сіз бізні интернет кеңліклерінде, YouTube каналында көре аласыз. Адрес экраннарығызда. Сау болығыз.